Бүген без сездән шундый фикерләр ишетәсе килә. Менә перепись населения хәзер башлана бит, бик зур эш быел. Шулар перепись буенча ниндирәк эш алып барырга, в каком направлении, ничекрак кешеләр белән сөйләшергә, шуны без хотим обсудить. Аннан соң инде менә столетие Татарстана. Һәрбер кеше, һәрбер әйләдә, бер зур әйләдә бер кеше булса да, бөтен әйлә турысында язсалар, әтәниләр, апалар, абыйлар, бабайлар, ул бик яхшы эш булыр. Чөнки без аны белмәсәк, хәзер күрәс, кая дөнья китте. Без аны бер шул теге тәгәрмәч әйләгәнне уздырабыз да икире кайтабыз. Без югары менергә тиеш. Без аны һаман безнең цивилизация әйләнәдер. Чөнки хәзер бик хәтәр эш бу дөньяда. Аннары инде әйтәләр, шундый менә марш памяти, теге рәсемнәрен, портретларын күтәреп җырлар, теге тәреләр шикелле. Аны белергә кирәк. Аларның турысында белергә тиеш. Аларның тарихларын язарга тиеш. Мин уйлыйм, бәлки безнең Әхмәт әбе, безнең мәртәбәле булыр җыя торган кеше, һәрбергез языгыз китапны. Менә мин үземнең әтимнең турысында китапны 20 ел авыл яздым ул үлгәч. Ул миңа бер ярдәм итте, берничә документ бирде, тарихтан, архивлардан, минем бабайлар турысында. Сезгә дә ул ярдәм итә. Сез языгыз һәммәгез. Мин аннары яздым безнең аилә турысында конкурс. Төрле нәселдән чыккан. Минем кызым исемендән җибәрдем, чөнки безнең теге буыннарны килсен. Siz de şunda işini yazın. Uza bir kızık uzun fotoğrafyalarını tabarsınız, sistematizatsiya yasarsınız. Ol bulmasın bir iki üç tane kitap bolsan da ol da kitap. Emine biz bu ştabta belki bir zorunda kitaplarını yazıbız. Mine özümüzün Tatarlar turusunda күрсәтергә белергә тиешбез. Татар башкортларның O bütün belki bütün Türkiye milletleri. Ne hazır biz zor işini tapşırabız bizden centerdan. Татарстанның 100 еллыгы була. Татарларның Cumhuriyeti Республикасының. 100 галим кеше. Мен ул эшне беләм, без чыгарган безнең фән академияда 300 кеше, мен аны әйттем, 300 спартанец дип. Хәзер 100 кеше яшәгән 100 ел эчендә. Безгә зур кешеләрне кертәбез, әлбәттә дә Марҗани керә. Һәм зур дәрәҗәле галим кешеләрне җыябыз. Шуның турысында тоже хәзер башладым бу эшне. Хәзергә яшәгән кешеләрнең информациясе бар, рәсемнәре дә бар. Әмма үлгәннәрен даже 15-20 ел үлгән кешеләрнең бик шундый мәртәбәле, дәрәҗәле профессорлар булдылар. Бер нәрсә юк. Минем рәсемнәр бар, безнең теге табын алдында, мәҗлестә утыралар алар. Башкаларын таба алмыйм. Шундый эшне эшләргә кирәк һаман. Biz yazabız şu fen kişiler turusunda, belki artistlar turusunda, yazıcılar bizden bir kup yazıcılar var. Biz ol şunda fondna jesaq, ol bik yaxşı bulur. Ol Tatarlara da gerek, bütün milletlerge de gerek. Biz anı jesaq, belki biz anı koşulgan bizden bir millet, zor millet bulganda, Müslüman milleti, Türkiye milleti biz Tatarlar bulduk Paşa zamanında. Azerbaycanlar, Başkırtlar, hemisi. Biz аны күрсәтергә тиеш, чөнки хәзер бик хәтәр эш. Чөнки бу дөнья цивилизация кирәк китә башлады. Сез күрәсез төрле эпидемиялар, фәлән тигән тәртипсезлек запытта. Ул хәзер кешене киметә. Хәзерге дөньяда кеше кирәк түгел. Чөнки һәммәсен машина эшли. Күп кеше үз-үзеннән эшләй алмый, аны эшләтергә кирәк. Чөнки кеше эшләмәсә, ул хайванга әйләнә. Мүкәлә 4 аякка төшә. Yanlara kiri iki ayakka basmaz. Şunun için bu dünyanı saklar için biz onu hemimizin xatarlarga tiyiş. Her bir kişiye iş verirge kerak. Bolsa çupçar iş, kichkina iş. Onun motivatsiya bolarga tiyiş. Kişi bolarga. İşlemese ol bir narsa okumaz. Aytalar kişi işlemese ol oqıy başlay, öyrənə başlay. Ol öyrənə kerakli iş. Ol galim kişi bulmaz. Ol bola tege kişi, tege crossword yaza turgan kişi. Şunun için ben aytam bik yaxşı iş, yazsınlar, yazırız. Bütün Dünya Kongresi, ondan federal avtonomiya, hazır Hubli avullar tarixini yazırlar. Avullarımız yupqa çıkıp bara, kübisi yupqa çıktı. Mene etmeminde Penza tübekleri, Mordoviyadagi Tatar avulları, kübisi yupqa çıktılar. Evet, ul avullar kaçandır. Hadi Taktaş'ını,
birgen җирләр, аннан күп кенә башка шәхесләребезне биргән җирләр, авылларының изе дә калмады күбесенең. Шуңа күрә авылларның тарихын язу тоже бик зур бурыч. Мин ике авылның, үземнең туган авылымның һәм күрше авылның, өч авылның тарихын язганда үземнең фикерләремне, үземнең белгәннәремне язып калдырдым. Нәрсә өчен соң булса да уң булсын диләр бездә. Вакыты килер дә әйтәчәкләр. Авыллар югалган. Сез монда булганыгыз да юк. Шулай дип әйтәчәкләр. Сез югалырга хакыбыз юк. Мен әйтәсем бер сүз бар. Сез инде беләсез, безнең дәүләтне 500 авал, 500 бәлки инде 570 ел авал, 470 ел авал бетерделәр. Иван Грозный килгәч. Безнең мәмләкәт булмады. Аннары безгә рөхсәт бирмәделәр шәһәрдә яшәргә. Шуның өчен безнең бөтен тарихыбыз авылда үскән. Екатерина заманында азатлык килде, аннан шәһәргә татарлар китә башлады. Авай татарлар авылда яшәде. Шуның өчен безнең техник цивилизация, шундый естественно, научный цивилизация юк. Һәммәсе тарих, дин шундыйлар. Без башладык 300 ел авал. Шуның өчен без аны күтәрергә тиеш. Безнең ишебездән әйтергә түгел, авыл ул үзәкләре була шундый. Әдәби үзәкләре, мәктәп үзәкләре. Аны сакларга кирәк. Чыннан-чынки һәм безнең галимчылар, Курсави, Марҗани һәм халыклар теге Мәчкәре авылындан, аннары Ташкиче авылыннан һәммәсе алар шул авыллардан чыкты. Алар шәһәр шикелле яшәделәр. Чөнки алар аеры булдылар, аеры яшәделәр. Аны безнең тарихны белергә без тиеш. Башка да милләтләр алар бик аны түбән тоттылар. Менә безнең авыллар тарихын әйткәндә мин мактыйсым килә Нижегород татарларын, Түбән Новгород татарлары һәрбер авыллары турында диярлек китаплар чыгардылар. Ул бик зур эш. Шулай булырга тиеш һәр җирдә дә. Татарстан гына түгел, татарлар Татарстан белән чикләнми. Татарларның 3тән, әгәр чыннабрак алсак, 4тән бер өлеше генә анда. Калганнар бит таркау яши, төрле җирләрдә. Әйе, Татарстан безнеке булабыз, милли булабыз, дини түгел, милли булабыз, мәдәни үзәгебез, рухи үзәгебез. Алар үз эшен эшли. Татарстан һәр вакыт үз җирлегендә күбрәк эшләде. 30-нчы елларда, 20-нчы елларда газеталар ниләр Мәскәүдә чыга иде, татар газеталары. Татарстан, Башкортстан, алар үз газеталарын анда чыгаралар иде. Татарстан, Башкортстанга кермәгән татар яшәгән төбәкләр өчен Мәскәүдә газеталар чыга иде. Башта эшче, аннан 24-нчы елдан башлап игенче, то есть Хлебаров, игенче, 31-нчы елда алар бергә кушылып коммунист исемендә чыктылар. 34-нчы елга кадәр безнең газеталар бөтен Россиянең Татарстан белән Башкортстанга кермәгән җирләрен татарларны тәэмин итәр өчен рухи ризык белән 34-нчы елны бетерделәр. Шуннан соң Татарстан bütün чыгымнарны үз өстенә ала алмый бит, bütün аның үзенә дә биргәннәр лимит, акча ягыннан да, кәгазь ягыннан да лимит белән бирелә иде газета, журналлар басылыга. Шуңа күрә Татарстан ул эшне үти алмады тулысынча, үз гаебе түгел аның. Центрдан фондлар бирмәгән өчен. Вот. Ләкин тагы бер нәрсә бар бит. Кайсы вакытта язуларны югалттылар, латинны. Мин ул кадәр аңар игътибар бирмәс идем. Чөнки әгәр теләсәң өйрәнергә була,
eski kitaplarında okurga öğrenirge bula, gazetelerini hazır babalarının fronttan kelgen gazetelerini okuy almıyorlar. Çünkü onlar kübisi ya Latin bile yazılgan, kübisi даже Arap grafikası bilen yazılgan. Kitreler meşitke, meşitlerde mullalarımız alar Kur'an'ı yaxşı okuy, ana tilinde qaysı birleri yaxşılap bilmeyi. Çünkü anda kıltığı var. Eğer ana tilini yaxşı bilmesen, Arap harflerini gene bilip Tatarça okuya almışsın. Уроща айтмашле, своего языка не знает, по-русски говорит с сильным акцентом. Миңа Башкортстанда Уфада эшләгән вакытта Балтика илләрендә ревизияларда йөрергә туры килде. Финансы, банковский эш буенча. Һәр вакытта безне билгеле һәрбернең Вильнюста да, Таллинда да, Ригада да СКда принимательләре как комиссия. Шунда аларның мин тормыш хәлләре турында сораулар бирәдер. Эстонияда 900 мең кеше, миллионда юк. 300 меңе язучы исемен йөртә. Һәр берсе 3 тән менә шушы 3 тән бер өлеше. Һәр берсе нәрсә турындадыр яза. Бүгенге Совет властының яхшылыгына түгел, күпләре шуларның күрсәтәләр үзләренең үткән тарихларын. Алар теге вакытта, теге елларда, теге гасырда ничек яшәгәннәр, шул да булган гырыф гадәтне саклау, укымышлы булу, алар өчен төп мәсьәлә иде. Ә бездә бүгенге көндә, безнең Башкортстанда да, Татарстанда да укымышлык аска таба төшеп бара. Билгеле муллаларны динне кайтарасыбыз килә, ләкин дин безгә кирәк нәрсә, билгеле, мин аңа каршы түгел. Но ләкин безнең үзебезнең үсеш турында, акыллы, билимле булу турында бик әз уйлыйбыз. Кирәк безгә сатып алу диплом, берәү җитмәй, икенчесе кирәк, өченчесе кирәк. Но 3-5 диплом белән дә әгәр дә башында мин акылың булмаса, эшенең нәтиҗәсе булмаячак. Шуның өчен безгә бүгенге тормышта, менә бүген әлеге тормышта шушы безнең үткән тарихыбызны уйлап, аякка бастырып, укымышлы булу турында уйлап, Мәскәүдә яшәгән менә татар башкорт яшьләренең дә рухын күтәрү өчен без шул мәгънәдә эш алып барырга тиешбез. Без урамда себерке тотып, кар көрәп йөреп, алга бара алмаячакбыз. Arzıda kişi kalmadı hazır. Бар әле, җитә ул. Шу яраталар, ярты тоталар да, авызына салалар да, бирәләр башта, 10 тәңкәдән 3 тәңкәгә калачак ул. Шунлыктан, әгәр дә без үзебезнең акыл өстендә, билим өстендә эшне яңа дәрәҗәгә күтәрмәсәк, безнең өчен киләчәктә балалар өчен начарлык булачак. Татар интеллигенциясы шексіз күп бик тә зур кешеләр, биленле кешеләр. 1997 елда безнең Актамзян Абдулхан Абдурахманович, Бурганов Одас Хусайнович, алар сизеп тордылар, ничек безнең туган телебезнең дәрәҗәсе төшә. Шул вакытта алар бергәләп җыелышып, үз яннарына алар яшьләр организовали общество, татарское общество академической науки, анда керттеләр, шулай безнең бар генерал армии Гореев, величайший ученый, безнең Рашид Чуняев и многие другие ученые. Аларның була задача беренчедән саклап калырга безнең туган телебезне, безнең культурабызны, безнең тарихыбызны. Шул эшләрне апарып, инде алар инде теге дөньяда киттеләр инде.
Міне қазіргі күнде міне бұл байрақны біз аны жерге түсірмедік, біз аны көтердік, и біз қазір реорганизовались и создали татарский центр содействия развития академической науки. Шунда кірділер, біздің величайшие всемирно известные ученые. Біздің анда кірділер, Нигматуллиндар кірділер. Кірділер біздің бүтен докторлар. Униге біз шулық ішіні, Актамзян білән Абдулхан Абдурахманович апарған ішлеріні біз аны апарабыз, аны әзге кеңейттік те біз. Қазір біздің возможности, біздің бик зур. Бізген енді хикмет рөхсәт ите, енді ішіні апарға. Ama biz onu ustavka yazdık. Biz onu şitilge de çığa alabız. Şitildeki prezidentler bilen de kul koyup birgelep bir dogovorlar tize alabız. Şundi. Biz bugünkünde sayladık. Bikte bizden yaş kişini bizge karaganda edi ol bikte yaş. Bizden professorunu, bizden akademikinde, bizden доктора технических наук, біздің Утямышев Илдар әфәнді. Вот ол біздің алдымызда отыра, сонда яш кіші, матур кіші. Байрақны аның құлына атып тұрдық, әмі солай көріп тұрабыз, ярдәм етеміз, бұл байрақ біздің жерге түшмәсін үшін. Сол үшін біздің ішләріміз бик көп, планлар бик көп. Біз қазір жиябыз, тырышабыз жерге фән кішілерін. Біздің Алла тілесе біздің бар кішкене кіне болса да административная поддержка деген енді. Бізді признали Татарстан, не просто признал, қабыл етті, өзі кірді де біздің учредитель болып Академия наук Татарстана. Бізді қабыл етті Академия наук России. Бізді қабыл етті Чэньцзянь научное общество. Вот, кстати, біздің организовал поездку банда, біздің Илдар әфәнді, анда барып қайттық Қытайда, өзімізді көрсеттік, татарлар көбісі болды енді. Шоң үшін бізге бүгінкінде шексіз білерге керек, нешек бір заманда біздің нешек татар халқы тұрған. Нендей фикірлер бән ол яшаген. Чтобы бұл фикірлеріні аны үстерге біз тиеш. Яңа ступенькіға башкышқа мінерге тиеш. Дұрыс әйттілер, білім аларға тиеш біз. Теге нені сатып алып, дипломнары, анардан білім көмеймей. Анардан файдасы да юғаның. Мен қарауқат етем, мұны естік біз шылай жиі алсақ, шындай татарлар фән кішілеріні, активныйларыны. Біздің халық активный болуға тиеш. Неге бүгінкінде әзіне біздің бар грантлар. Қая біз можем лоббировать. Ол кімнің яқшы идеялар бар. Ну, әзіне біздің аказды татарлар ялқаулар. Әзіне. Ол бар, ялқаулық. Ялқау түгей ма? Но мұны, значит, біз бермәкләдік грантқа, но ақша кірет керек, әшнесі кірет керек, мейшілай, асы да бар. Асы реально бар енді. Но Алла тіләсе бұл біз көртмейбіз, ауырлықтан көртмейбіз, бұл ішіне аппарабыз. Біз вақытында Қосаннан ким түгілейік. Әгер енді қазір азырақтыр Мәскәуде бәлки. Аннан тарих бойынша 20-ші жылы революциядан алдында milli hareketinin, milli ruhunun көтерілген zamanı 1905 yıl hem o 20-ші yıllara kadar devam etti әлі ол. Bastıra almadılar. Nimdigine şəxslər Məskəvdə yaşamagan. Azərbaycan halkı mı, Başkurtlar mı, Tatarlar mı, həmməsinin bir küp vəkilləri Məskəvdə durup yaşagan, icat etken, idare nelerinde, uyuşmalarında işlegen, onlarını biz көрсәтергә тиеш бит. Алар зур эш эшләп киткәннәр. Аннан мөселманнар арасында
Азербайҗан, татар, ниләр бергә эшләгәннәр революциядән алдым. Бер оешмаларда Мәскәүдә эшләгәннәр. Аларның исемнәре бар. Аларның эшләгән эшләре хакында архивларда материаллар бар. Газеталарда, гарәп графикасы белән чыккан татар газеталарында алар барысы да бар. Вот аларны күтәрәсе иде. Аннан мин яшьләрне өйрәнсеннәр иде татар теленә генә түгел, татарның 3 графикасын да белергә. Шул вакытта архивта материалларны күтәреп, халкыбызның дәрәҗәсен күтәрә төшердек. Интанның бер әйтәсем сүзем бар. Без бу оешманы җыдык татарның центры. Ну безнең мин Российской академия естественных наук вице-президент. Янда без төздек Татарстанның региональ отделениесен. Мин аны хәзер тапшырам. Имя бер шунда задание бирделәр. Аны күтәрергә, эшләтергә. Шуның өчен без инде безнең оешма Российская академия естественных наук, аннары татарларның мурзаларының оешмасы, аннан башка шул инде организациялар. Без берлектә булырга тиеш. Аннары без эшләгән эш берне кушсаң, ул бер булмас. Ул 2-3 була, ул синергия. Чөнки ул төрле 3 буйлы, 4 буйлы шунда система чыга. Аннары нәрсә минем әйтәсем килә. Безнең татарларның бер проблемасы бар. Без аны турысында сөйләмәдек, бәлки аның шул инде ишендә тора ул. Без татарлар дус түгел. Бер-берсе белән шәкәләшәбез. 4-5 кеше икенчесенә каршы килә. Менә Мәскәүгә карагыз. Ничә оешма бар, һәммәсе бер-берсенә дус түгел. Бу эшне бетергә кирәк. Без инде безнең шундый безнең үзәгебездән татар фән үзәгендән без уйлыйбыз бу проблеманы бетергә. Чөнки